Эльмира Ждановага bir ой ішінде 250 йортны йөріп шығарға керек. Кішінің туған елі ураны милләте анкетадағы 33 сұрауға да жауап алып, оны планшетта тутыру үшін якынча 15 минут вакыт китә. Күбрәк пенсионерлар, кертәләр, көтеп торалар безнең килгәнен, ягымлы каршы алалар. Минем 244 Нурания Адамова 2002 елгы җанисәптә дә эшләгән була. Ул вакытта бу микрорайонда кешеләр аз иде ди, әмма бер кышак кагаз күтәреп йөрергә туры килгән. Хәзер планшетта уңайлырак, конечно. Ул тиздә була, тизрәк була. Урамда менә өйгә кермичә без аны заполнять итәбез. Перепись населения очень важная, во-первых. Нужно нам... Илдә ничә кеше яшәгәнен, аларның милләтен бары шулай гына белеп була бит. Мин иҗтимагый үзидарә рәисе дә бит әле. Монда күпме кеше барлыгын беләчәкбез. Кеше саны алу башланды. Сез беләсезме? Әлфия Сафиуллина пенсионер, шәһәргә чыгып йөрергә дә дәүләт порталы аша җан исәптә катнашырга да кыен ди. Өйгә килеп сорау алуга күнеккән. Безгә инде җан исәп алырга, бүтән җиргә барып йөрү бик авыррак бит пенсионер кешеләргә. Шуның өчен өйгә килеп алулары безнең өчен уңайлы инде. Кирәк барыбызга да кирәк ул халыкның саны кирәк. Илнең күтәрергә, белергә күпме халык яшәгән. Бу безнең илдә 12нче тапкыр кеше санын алу. Быел аның 3 ысулы бар. Халык санын алучыны өйдә кабул итәргә, стационар яки күп функцияле үзәккә барып катнашырга, яисә үзең турында мәгълүматны дәүләт хезмәтләре порталында калдырырга. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.